Шундай ямле, язгы матур 8 март Халыкара хатын-кызлар бәйрәменә багышланып, Күкмара районы Вахит авылы сәнгать йортында оештырылган концертта үзе уйнап, үзе җырлап, шатлыклы тормыш, саф гүзәллек хисләрен бүләк итә авылдашларына, дәвәниләр, әниләр һәм кызларга нәселебезнең асыл ир егете сәхнә түрендә Миннекаев Рөстәм Миннебай улы. Туган ягында бер күл бар, күлешендә кондыз бар. Туган якта бер җырыттым, җырышында йолдыз бар. Җырышында йолдыз булмый, җырышында моң була. Бергә чакның кадерен белик, аерылган Җырышында йолдыз булмый, җырышында моң була. Бергә чакның кадерен белик, аерылган Туган ягында бер кош бар, кунар җирегилгенә. Кеше түгел кошларның да туган җире бергенә. Туган җирем бергенә дип сайрыйлар шул кошларда. Кош булып очып кайтуым кирәк минем төшләргә. Туган җирем бергенә дип сайрыйлар шул кошларда. Кош булып очып кайтуым кирәк минем төшләргә. Туган ягында бер тау бар, күмәсе күккә тигән. Туган якта бер кыз калды, яшьле йөзеп сөйгән. Туган ягыма кайтам да шул тауга менәмәле, онут инде дисәләр дә шул кызны күрәмәле. Туган ягыма кайтам да шул тауга менәмәле, онут инде дисәләр дә шул кызны күрәмәле. Онут инде дисәләр дә шул кызны күрәмәле. Гармон белән уйнаучы бердән-бер гармончыбыз, ул да булса Күкмара кышы 97 фестивале лауреаты Рөстәм абый Миннекаев. Yazılar düştü, bunlar